Әле генә суд булды, карар иртәгә чыгарачак. Ягъни тикшерүче дә, прокурор да миңа июнь аена хәтле өй сагына алуны сорадылар. Ул домашний арест дип атала инде. Әлбәттә, мин каршы төштем. Каршы төшүемне үзләренең шушы җинаятьләр кодексына 108 нче статьяга ни ясадым, ишарә ясадым. Анда әйтелгән, кешенең торыр урыны булмаса, аның кемлеге билгеле булмаса, сорау алуларга килмәсә, качып йөрсә яки тәэсир итсә, ул вакытта гына аны яки өй сагына алырга мөмкин, яки судка хәтле сак астына алырга мөмкин. Миндә аларның берсе дә юк. Минем торыр урыным да бар, минем кем икәнем дә билгеле. Шуларның бөтен сөйләдем һәм әйттем. Мине болай иттереп адәм хурына калдырмагыз. Милләт алдында, тарихта Гаяз Исхакыйлардан соң, Һади Атласилардан соң, үз күзен үзе чукып чыгарган Шамил Усмановлардан соң, мин, дидем, беренче татар язучысы, шушылай торып, милләт өчен суд каршында басып торам, ничәнче тапкыр хөкем ителәм, дидем. Мин аңа лаек түгел, мәйтәм, мин җинаятьче түгел, мин үз фикереме әйтәм. Нәрсә өчен әйткәнемне дә әйттем. Шушы мөселманнарны, дидем, чиркәүләр яндырган дип әйтәм, кыйнап, билләрен сындырып, бөерләрен сындырып, ят җирләрен кисеп алып, мәйтәм, ул бит кешеләрнең кадерле балалары. Шушы хәтле явызларча кыйнагач, мәйтәм, түзә алмадым, мәкалә яздым шушыларны яклап, дидем. Ул минем фейсбугымда гына эленеп тора рус телендә, дидем. Бер җирдә басылып чыкмады рус телендә, дидем. Кырым мәсьәләсендә дә, мәйтәм, мәкалә яздым. Кырым татарлары, сак булыгыз. Менә безне ничек рәнҗетәләр монда. Сезне дә шул хәлләр көтә дип әйттем, мәйтәм. Мин әйтергә тиеш идем ул сүзне. Алар соңыннан әйтерләр иде, ник безне кисәтмәдегез дип әйтеп. Менә шушы сүзләр өчен мине хәзер хөкем итәргә җыенасыз, дидем. Мине хөкем итмәгез, дидем. Минем 90 яшьлек карт анам бар, дидем. Аның шикәр чире, ул көненә өч тапкыр укол белән утыра. Мин атна саен шалтыратам, аена берничә тапкыр кайтам. Минем ике балам Казанда, дидем. Миңа хәзер домашний арест биргәч, дидем, мин бит телефоннан да сөйләшә алмыйм, мин әнием янына да кайта алмыйм, дидем. Аннан бит әле мин тарих фәннәре кандидаты, дидем. Мине менә хәзер Курганга чакыралар фәнни-практик конференциягә. Урыслар чакыра зурлап. Курган татарлары буенча доклад куйганнар. Казанга чакыралар мине, дидем. Ул кешеләр алдында мин бит хәзер әйтәм, сүземне үтәмәгән булып калам. Мине алма, домашний арест бирмәгез миңа, дип шуларның бөтенесен әйттем. Әйтәм, миңа халык белән аралашырга кирәк. Һәм иң соңгы аргумент итеп әйттем, минем дөрес әйткәндә бер күзем күрми инде. Минем бер күзем күрми, әйтәм, мин бер елдан бирле операциягә керергә әзерләнәм. Инде әзерләнеп беткәч кенә шушы эшне ачтыгыз, дидем. Мин кермичә тордым, шушы егетләрне авыр хәлдә калдырмас өчен кем мине хөкем итә, дидем. Эшне башлаганнар, мин уйладым, бер катлылыгым белән ябып куерлар дип. Япкач, ябып куярлар, эшне ябып куерлар дип инде. Эшне япкач керермен дип уйладым. Эшне ябырга уйламыйлар, инде икенчесен ачтылар, дидем. Чөнки миңа судья шундыйрак әйтте, менә сез операциягә керәм дип әйткәнсез, кермәгәнсез, ялгансыз дигән кебегрәк. Мин әйтәм, кермәдем, уголовный эш ачылганга күрә кермәдем мин. Мин кергән булыр идем. Менә шул бөтен аргументларны китердем. Аннан адвокатым Әнәс абый Батаев инде бик итеп сөйләде. Бу бөтен милләтнең билгеле кешесе диде. 40 китабы бар аның диде. Аны бөтен дөнья белә диде. Без бөтен дөнья алдында авыр хәлдә калабыз шушындый кешене. Домашний арест шушы ук арест инде ул диде. 65-кә җитеп килә торган кеше нинди җинаятьче булсын, кая качсын ул диде. Өендә утыра ул язып кына диде. Мин аңа соклану белән карыйм диде. Шушы 40 китапны ирләр дә яза алмый бит ул. 40 китап язды милләт турында. Бу кеше, бу кешене зурлап рәхмәт әйтергә кирәк. Ә сез хөкем итәргә җыенасыз дип ул да сорады. Бирмәгез аңа домашний арест дип. Менә инде шушыларны әйткәннән соң, аннан соң чакыруларны бирдем Курганга, Казанга менә шушындый зур җирләргә чакыралар докладлар белән дип. Иртәгә карар чыгарабыз диде. Әмма ләкин мин аңладым инде, прокуратура шушы хәтле сорагач, домашний арест дип тикшерүче сорагач, бу инде болар бирергә дә мөмкиннәр. Аллаһ Тәгалә кулында. Менә бит инде җәмәгать шушында килгән халык та бар инде. Иртә белән алар монда йөзгә якын халык иде, кеше иде инде. Бүген менә кичкә калгач инде туңдылар, таралыштылар байтагы. Менә сездә ниндирәк фикерләр бар шушы күренеш уңаеннан? Татар телендә бардымы? Мин бер өлешен татарча сөйләдем. Биллахи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллахир рахманир рахим. Халыклар безнең таркаулыктан рәхәтләнеп файдаланалар. Империя файдалана безнең таркаулыктан. Әйдәгез, аң, белем, гыйлем белән тарихыбызны балаларыбызга өйрәтик. Үткән чорларыбызны өйрәтик балаларыбызга. Без нинди халык? Без нигезле халык. Без сугыш теләмибез. Без тыныч халык. Без хезмәт сөючән, дан казанган халык. Тарихи вакыйга белән безне һәр вакытта хуплаганнар, һәр вакытта илчеләребез булган безнең. Каюм бабай, Каюм бабай, менә бүгенге вакыйгаларга инде менә Кырымдагы безнең вакыйгалар бер Татар халкы, аңлы, белемле халык, берсе дә риза түгел бу, бу хәлгә. Бу хәл белән безнең без һәр вакытта аларга шушы нигезсез, хаксыз, дәвамсыз, яраксыз хәлләргә без һәр вакытта отпор бирергә тиешбез. Э, Гөлсирә ханым, сез нинди фикердә? Әгъузу билләһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Фәүзия ханым безнең татар халкының бердәнбер яклаучысы дип әйтергә була. Фәүзия ханымның бөтен сүзләре хак, дөрес. Без аның белән бергә, без аны барыбыз да яклыйбыз. Һәм без бик каты үзебезнең таләпләребезне куябыз. Тимәсеннәр безнең Фәүзия ханымга. Ул олы яшьтәге хатын. Ул сүз белән генә әйткән сүзләре сүз әйтә. Шушы сүзләре өчен аны судка судить итәләр. Ул хак сүзләр. Без бөтенебез дә аның белән бергә һәм шушы ук сүзләрне әйтәбез. Аллаһы Тәгаләдән куркыгыз. Безнең шушы бердәнбер үзебезнең халкыбызны, татар халкын яклаучы, шушы безнең халкыбыз өчен мөселман, мөселманнар төрмәдә интеккәндә аларны яклаучы, шушы хатын әйтә, Я Аллаһ Субхана Тәгалә риза булсын анардан, Аллаһ Тәгаләдән куркыгыз. Аллаһ Тәгалә каршына кайтачакбыз бөтенебез дә. Безнең гомеребез мизгел. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә каршына кайткачтын ни җавап бирерсез? Шушы хатынны, 60-ның өстендәге хатынны судить итеп, аны төрмә, анарга шушындый каты ниләр куеп, Алла Субхана Тәгалә риза булмас сездән. Без аны бөтенебез, бөтен милләтебез белән яклыйбыз. Һәм инде аның аның гамәлләре Аллаһ Тәгалә риза булсын, безнең татар милләтен яклый. Аның язган китаплары, 40-тан артык китап, шушының хәтле татар милләтенә хезмәт итеп, ул бер нәрсә сөйләми, хәтта әйткән сүз өчен генә, бу бит бер нәрсә әйткән сүз. Сүз өчен аны хәзер шундый ни статьялар куеп, 282 нче статьялар куяр, нинди шундый сүзләр өчен дә шундый статьялар куялар. Без кая барып җитәбез, җәмәгать?